İsenmisiz, hürmetli tamaşaçılar. YouTube kanalını koraşılar. Min Gülnaz. Min Aslan. Yeniden sizin şaşı çıkarılışta barınızda da kuru bizge büyük şat. Bugün biz sizin bilen Aslan bilen, sizin bilen yana oyun öğrenemiz. Aslan gadetteki işi bizge barısında anlatıp bire. Çünkü ulgına şaşı oyunlarını oynayı bile gibi. Minden başka. Aslan, bu oyun başka oyunlar bilen nerse bilen ayrılıp durar. Bu oyun logika. Demek, sen aytdın, mena jinglerek bulaşaktı. Elbette. Demek, senin uylavunça, benim logika şebrek işte senin kararında. Yarayı da tekşirip karık. Bu oyunun ismi? Ketresun. Totar şaşvay. Ketresun oyunun oynuyoruz. Resul. Resulümün de bizim pesi nersedir işlerge değişmeyen olmuş. Elbette. Ayda, nerse işlerge değişiyor? Başlıyoruz. Убежище керек оңарға ясаға. Менә шулай итеп, һәм моннан балкыртлары килеп чыгалар. Һәм алар мәшене тиергә тиеш түгел. Һәм ул лавага Килip düşmeyecek. әйе. Килеп төшәргә аңарга ярамый. Менә шулай. Buldu mu ne? Yo, birinci round. Birinci. Hazır siz? Bunda birinci yazılmağında. Bunun balkırtları kilip çıkabilirsin değil mi? Pesiler yıklarga değiş. Hem suğa kilip düşmezke değiş. Ben şulay ettirip ite alar mısın? Bu bit suğa bara. Hop. Mene bundan alapayım mı? Hop. Hop. Логично. Айтам. Не все потеряно. Булды. Давай, кызым ойна. Hazır mıyım? Bu big jingle. Jingle түгел икән. Сиңа тигиннән башларгайды, юкмы? Юк. Ага. Ярый. Балкарда. Песini уятмай. Bu ne dedi вообще отта? Так, hazır. Бер үбим дип шаярта. Bu şulay oyunda, şulay oyunda mı yok? Hop. Kilip düşe. О. Bu hazır geometrik progressiya bilen olsa, ona da. Bunda bu glip signal mi? Sen neydi oraya kadar barış iskenin var? Bu 6. уровень hazır. 60. Bu neresi sen bunu? Ya bu neresi? Ну, держалка. Держалка? Әйе. Ну, держит bütün конструкция. Так. Belki менә bulardır. Только хәзер может төшәргә, хотя көтәбез. Хәзер мин. Что-то миңа Җиңелдәр әлегә. әйе. Аништа? Нишек? Нигә бер писи икенче писигә килеп төште. Конструкция. Ну. Эй. Тагын бер тапкыр. Ничә шанс Тагын бер биргән? попытка. Әйе, бәлки. Хәзер сез попробуйте. Или попытка калдымы соң әле? Монда вообще без попыток. Так, ул аны тотып торырга тиеш.
Ну, все. Ого. Тагын бер тапкырсыз. Кешегә сөйләсәң, мәңге ышанмас. Так. Менә бал кортлары ике яктан да чыгачак. Мин моны монда гына алсам, бу бит өшеп йөриячәк. Ул бит устойчивый булырга тиеш мин алганча. Юк. Юк менә. Болай гына әйтсәң ярый штеле? Юк бит. Өшеп. Аңладым. Хәзер Ну, мин инде. булышам Ну, инде. тукта инде, син тегедә 3 тапкыр ясадым. Ярый. Прости, брат. Мяу. Мяу. А давай мин менә хәзер. Юк. Фотка. Моны килеп төшмәскә тиеш. Көтеп торабыз. Да хоть ничего, ура. Ага, ярый. Всё, всё, всё. Ладно, поняла. Так. Нәрсәгә так много? Ну, белмим, но күбрәк булган сайын смотри, берсе дә хәтта уянмыйлар да писиләр. Вот. Так. Мин ул шаушымнан инде күптән уяныр идем. Җит шәһәр писи. Русча әйтсәк, чуткий сон. Бер, алып киттеләр. Ха-ха-ха-ха. Ярый, яхшы. Ага. Так. Менә моны күтеннән оп. Ну, ой, нет. Нәрсә соң бу? Хәзер. У меня мында килеп төшмәскә тиеш, короче. И вот еще установка. Логично? Логично. Син ничә уровеньда дидең әле? 60-нчы. Без 4-нче уровеньне үтүктә инде. 15-нче юбилейный аны җиңә бездә. Давай. Булды. Сау булашыр вакыт килеп җиттер. Шушы уйны аңлагансыздыр инде монда. Иң мөһиме песине уятмаска. Булды. Әйдә 15-нчесе мин уйныйм да. Әйдә синең белән спорлашабыз. Мин бу уровеньне бер попыткадан узам. Ышанасыңмы юкмы? Ышанам. Ышанам. Ой, мин ышанмыйм. Хотя юк. Менә монда ул упор ясарга тиеш. Стойка. Менә моннан ул тәгәрәп төшмәскә тиеш. Во! Син бит миңа ышандың, Аслан. Булды. Булды, шулай итеп ничек әле бу уйны исеме Кетресүн. Кетресүн уйнында сезнең белән башкарып чыктык. Безнең YouTube каналга язылыгыз, лайклар куйыгыз. Һәм әлбәттә без Аслан белән сезнең белән очрашуларны көтеп калачакбыз. Сау булыгыз. Пока-пока.